الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا ونور أبصارنا واجعله لنا سراجا منيرا واهدنا به إلى الصراط المستقيم. Ya Ramazan cuma günlerinde, cuma günlerinde hürmetli sebeplerinden dualarımız kabul olan mezgillerde ve sebeplerde kul kudret kılgan dualarımızdan öz huzurunda kabul dualardan, müstecap dualardan kılıp көтәргән кулларыбызны буш калдырмаса иде. Ya Rabbim, оқылып кеткен Құран Керім аятларымыздың зор сауапларын дөньядан иман белән үткән мөэмин, мөэминә, мөслим, мөслимә туганнарыбызның рухларына ирештереп, аларның рухларын шат кылып, яткан каберләрен якты нурларына киң кылып, ахыр урыннарын оҗмахта кылса иде. Я Раббым, ошбу изге мөкатдәс көннәрдә кабер газаплары булса, кабер газапларын күтәреп җиңеләйтсәң иде. Аларны, я Раббым, кабер газапларыннан имин кылып, кабер рәхәтлекләренә ирештерсәң, якын урнашкан каберләрен рәхәтләнеп рухлары, җаннары өчен кыямәт көннәрендә хәтта җәннәт бакчаларыннан бер бакча кылсаң иде. Я Раббым, безләргә, исән колларыңа саулык, сәламәтлек, хәят, игезәкләр, иң беренче иман байлыклары насыйп итеп, Хак рәхмәтең илә дөньябыз, ахирәтебез өчен хәерле булган гыйлемнәргә ия булуыбызны насыйп кылсаң иде. Я Раббым, төрле бәлаләрдән, афәтләрдән, хәсрәтләрдән үзең саклап, имин әйләсәң идең. Җомга көннәре хакыйк хөрмәтенә дип мәчет нигезләренә, багый урыннарына биргән тапшырган хәер-сәдакаларыбыз, Күрсәткән иганәләребез үз хозурыңда сәдакатул җариятулардан булуларын насыйп итеп, ахирәт тормышларыбызда аларның әҗер-савапларын күрүебезне насыйп кылсаң иде. Аллаһумма Раббана ла тузигъ кулубана бәгъдә из һәдәйтәнә ва һәб ләнә мин ләдункә рахмә иннәкә әнтәл вәһһаб. Рабби яссир ва ла туассир, сәһһил аләйнә ва тәммим бил хәйр. Ва саллаллаһу тәгалә галә хәйри халкыһи Мухәммәд ва галә алиһи ва асхабиһи әҗмәгыйн. برحمتك يا ارحم الراحمين. Selamun Aleyküm. Kıvanç olamadın mı? Aleyküm.